Мин деген эшләмәсәм дә, кухняга ашарга әзергә бер көнне дә кертмәде. Соңгы көннәренә кадәр. Күпме кеше бар, йөри аламы, йөри алмыймы, авырган чакта да гел үзе әзерләп мине эшкә озатып җибәрә иде. Андый нәрсәләр бит ул онытыла торган түгел. Кичәгенәк 3нче көннәрендә булганда больницада сөйләшеп, карашып утырдык та, шуннан соң мин аңладым. Мин әйтәм, сак яшый алмас. Улларымны, Айрат белән Радикны, Сәкинәнең сеңлесе, Асия инде монда бер туган сеңлесе. Кич белән больницада кичке уннарга чаклы утырдык. Аның кырына кереп саубуллаштык. Менә без кереп, аның кырына килеп басканнан соң, сөйләшкәннән соң күзен ачып, менә идала шаһитлар башын иеп, рәхмәт сүзен иреннәренә карап күрдек, менә ишеттек инде. Менә шул мин сезгә әйтим, шул чаклы күңелдә калды. Татар Информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.